Шушы шибер симпатяшка бәлешне әзерләргә ничә секунд китә? Bu Ленар блогер, блогер бәлеш ярата. Bu Вадим кафе хуҗасы да бәлеш ярата. Ә бу Эльмира апа пешекче бәлеш салырга ярата. Ягъни ничек уйлыйсыз? Эльмира апа бәлешне ничә секундта әзерләп чыга ала? 1, 2, 3 башладык. Менә Эльмира апа иң үткен, иң зәһәр бычагын алып казыйтын туры. Алга таба бәрәңге хутка китә, бәрәңгенең иң тәмлесен генә ала Эльмира апа. Менә хәзер без үлчәүне күрәбез. Бөтен нәрсә төп-төгәл салырга тиеш. Барысын бергә булгаткач, ого, Эльмира апаның кулында уклау пәйда була. Шалт итә менә инде булачак бәлешнең төбедә килеп чыга. Так, эшләргә кереп утыра. Хәзер инде аскы һәм өскөле шуты таша бик интим процесс бу, мин сиңа әйтим. Капкач өстенә тагын бер бизәкле капкач менеп утыра. Бәлешләрне бер-берсеннән аерыр өчен шулай эшлиләр. Чөнки монда бәлешнең 3 төрен ясыйлар икән. Китте бәлеш духовкага таба. Кайчан пешеп чыгар икән дип борчылар духовканы ашада яба. 3, 2, 1. Ура! Шушы матур шибәркәй бәлеш 40 секундта пешеп чыкты. Оле! Эльмира апа чемпион. Бу бәлеш синеке. Кил дә ал. Моның өчен әйтченең ВКонтактедагы төркеменә керәсең. Шушы баннерны табасың. Аның астында катнашам дип язасың. Шушы баннерга перепост ясыйсың, ягъни үзеңнең страничкага күчереп аласың. Менә булды да, җиңүче берәү булачак. Һәм ул нәкъ менә син булырсың дигән өметтә калам.